Иң матур биналар, иң матур йортларының берсе. Безнең дә тормышыбызда Беркутов кебек табиблар күбрәк булсын иде. Менә ул көтүче ярдәмчесе булган. Бу Николашка инде алга таба Николай Иванович Беркутов дигән табиб булып киткән. Менә сиңа Николашка. Дуслар, бүген без кабат иске татар бистәсендә һәм сүзебез төрле стильләр кушылып төзелгән гаҗәеп матур агач йорт һәм аның хуҗасы турында булачак. Әлеге мәгълүматны безгә гадәттәгечә Лена апа җиткерәчәк. Лена апа, хәерле көннәр. Кем йорты икән бу? Хәерле көннәр. Кем йорты икән бу? Бу йорт янында инде гадәттә экскурсантлар тора, экскурсоводлар алып киләләр. Һәм аны элек кем йорты икәнен белмичә Фатих Кәрим йорты түгел микән дип әйтәләр иде. Чөнки менә бу урам 1953 елдан ул башта булган Поперечный, второй Поперечный, аннары булган Поперечный Тукаевская, аннары Фатих Кәрим исемен биргәннәр. Һәм шундай асматыкта да бар, анда язып куелган инде Фатих Кәрим исемен йөртә бу урам дип. Шуңа күрә монда Фатих Кәрим тормады микән, аның музее юк микән дип кирүче туристлар да булгалаган. Ләкин бит Лена апа, менә беренче карашка йортка карап торсаң, аның һич кенә дә татар йорты түгел икәне аңлашыла. Әйбәт. Чынлап та инде татар йорты дип карасак та, бу татар архитектурасы һәм шул вакытта 20-нче гасыр башында төзелгән бу йорт шул вакыттагы архитектура үзенчәлекләре модерн стилендә кушып эшләгәннәр күренеп тора. Урыс кешесе яшәмәгән микән? Урыс кешесе яшәгән, чынлап та Николай Иванович Беркутов дигән ул табиб булган 5-нче полиция бүлеге дип аталган менә бу тирәләр һәм менә шушы кеше Николай Иванович Беркутов дигән табиб шушы йортта яшәгән. Йортның тарихына килгәндә 1902 елда бик зур пожар була бит Казанда. Янгын була Казанда. Бүтән татар бистәсе янып бетә. Һәм менә бу йорт урынында шулай ук инде хәрабәләр генә кала. Бу йортның хуҗасы 4-5 еллар буе яңа йорт сала. Аның хуҗасы Габдрахман Басыров дигән кеше. Габдрахман Басыров бу йортны сатырга уйлый. Һәм сатып аласы тиз генә табыла. 8 март көнне 1908 елда Николай Беркутов дигән кеше сатып ала. Менә шулай итеп Николай Беркутов яши башлый бу йортта. Кем үзе булган бу? Бу кеше турында мәгълүматлар бигез. 1854 елда туган дип язалар инде. Тууы моның Балык бистәсе районында. Менә ул көтүче ярдәмчесе булган. Ничегенде подпасып ярдәмчесе булган инде көтүченең. Менә шулай итеп Казанга ничек килеп эләккәне турында язганнар. Авылга килгән, аның абзасы әтисенең туганы писар булып эшләгән. Авылга килгән шундый бер разнарядка. Авылдан бер кешене фельдшерлар мәктәбенә җибәрергә дип. Фельдшерлар мәктәбенә бик тә җибәрәселәре килеп тормаган. Чөнки теге халык бит инде сөйли, анда тормыш бик авыр икән, балалардан анда ашарга да бирмиләр, балаларның тормышы авыр икән дип ишеткәч, бер кешенең дә җибәрәсе килмәгән авылдан. Кайсы казап килә, кайсы анда дуңгыз баласы алып килә, шулай итеп бөтен кеше качып беткән. Эй, Николашка барсын инде дип Николашканы җибәргәннәр. Бу Николашка инде алга таба Николай Иванович Беркутов дигән табиб булып киткән. Менә сиңа Николашка. Менә сиңа Николашка. Казанга килә. Моңа инде 15 яшь. Әле әйбәтләп. Әле 15 яшь кенә. 15 яшендә килә. Әйбәтләп укый да белми, яза да белми. Моны кире кайтарып җибәрмәкче булалар. Ләкин ул бик сорап калдырыгыз дип, ялынып, шушында укырга кала. Чынлап та Ломоносов шикелле ук булып җитмәсә дә, чынлап та бик әйбәт табиб булып чыга. Үзенә күрә бай гына кеше булып китә. Аның берничә, Казанда берничә доходный дом дибез инде йорт сала да кемгәдер арендага бирә. Швейцария банкында да аның акчалары булгандыр дип саныйлар. Кешеләрне, бигрәк тә ярлы кешеләрне ул бушка кабул итә. Аларга әле үзе исәбеннән дарулар да ала торган була. Менә бу турыда бик кызыклы бер истәлек тә саклана. 7 елда безнең бит инде менә инкыйлаб вакытында күп кенә бай йортларын бит инде үзләштерәләр. Әйме, дәүләт бит инде үз хисабына ала. Ә менә шул чакта
шул елларда шушы табибның бик фәкыйрь кешеләргә дә бушка ярдәм итү һәм дәвалавын исәпкә алып, аңа тимиләр дигән бер шундый истәлек сакланган. Шуны укыдым мин. Андый мәгълүмат шулай ук бар. Казан кызыллар алгач 19-нчы ел инде 18-нчы елда. Әле ул качып китеп тә бара. Аннары кире кайта. Инде гел кеше кыяфәте калмаган була. Кире кайткач аны берничә тапкыр МКВга да чакыралар. Ләкин менә шушы табиб буларак ярлы кешеләрнең ничек итеп давалаган шушы аның элеккеге эшләрен истә тотып аңа тимиләр. Үзе 1932 елда инде үлеп китә ул. Менә йортка килгәндә, йорт чынлап та, бу йортта хәзерге вакытта кешеләр яши. Бер өлеше аның Руслан Сабиров дигән кешенеке, икенче өлешендә Николай Беркутовның нәсел дәвамчылары яшәп ята. Һәм йортта әле аның заманында ondan калган йорт җиһазлары да саклана. Менә анда диванны кызыл тукма белән тартып әйбәтләп эшләнгән, агачлары алтынланган. Анда аның иске мишне калдыралар бугайымы? Кухня ягындагысын, агачтан. Кухня ягындагысын сүтеп ташлар, чөнки улы өстәгә урыс мише, теге ягын аның кафелланган була, шуңа күрә инде матур гостиныйга, кунак бүлмәсенә туры килә дип. Кызганыч кунакка гына кирип булды. Менә кунакка да бер кирип чыгырбыз әле, чөнки менә хәзерге хуҗалары, алар чынлап та җаннары белән менә biz әти әниләр, бабайларыбыз торган татар бистәсендә яшәргә тели идек. Шуңа күрә теге иске йортларны җимерә башлагач, алар инде бу йортны саклап калырга тырышалар. Һәм чынлап та бу кешеләргә рәхмәт әйтергә кирәк. Әгәр дә алар йөрмәсә, алар саклап калмаса, менә шундый татар бистәсенең, мин әйтер идем инде, иң матур биналар, иң матур йортларының берсе сакланып та калмаган булыр иде. Күпме йортлар юкка чыкты. Менә без шул мөхитне татар бистәсенең мөхитен күз алдына китерер өчен бу йортның да әһәмияте бик зур. Реконструкция вакытында әле белгечләр шушы йортның агачларын караганда, бер нәрсә дә ширемәгәндә, нәкъ төзегән вакыттагы кебек, шул дәрәҗәдә, шул көе сакланган дип гаҗәпләнгәннәр, шулай бит. Бу инде ул чакта бигрәк тә сыйфатлы йортлар салганнар икән дигән. Сыйфатлы йортлар, ни өчен сыйфатлы йортлар? Ул вакытта материалны әзерли белгәннәр төзелеш өчен. Хәзерге шикелле тизрәк кенә салырга, тизрәк кенә бу материалдан котылырга түгел. Менә аның инде хуҗасы без аны кызыл сосна, кызыл чыршы түгел микән дип уйладык. Бәлки әле ул карагай дигән, лиственница дигән агач бар, бәлки лиственница булгандыр. Тагын нәрсә өстәп әйтәсем килә. Ике баланы әле, ике ятим баланы тәрбияләп үстерә үзенең гаиләсендә Борис һәм Валентина. Булар да шул балык бистәсендә туып үскән балалар. Малай Борис 1902 елда туган, 10 яшьлек чагында инде приюттан Николай Иванович Беркутов хатыны белән Мария Васильевна белән бу балаларны ала. Туганнары түгел микән дип тә шундый бер фарыз бар. Бу кешеләрдә чынлап та алга таба инде үзләренең урыннарын табалар. Һәм Валентина Трофимовна, бабушиналар алар, кияүгә чыккач үзе белән нәрсә йөртә? Гаилә альбомын. Курскидан сугыш вакытында бик тиз генә эвакуациягә китәләр. Һәм ул бомбоубежищега төшкәндә гаилә альбомын күтәреп төшә торган була. Менә шулай итеп алар үз гаиләләре, үз нәселләре белән горурланып яшәгән кешеләр дип тә әйтергә кирәк. Гадәти генә көтүче, ярдәмчесе булып үскән бер малай, авыл баласы Казанга килеп, нинди дәрәҗәле белгечкә әвереләме һәм үзенең кайдан чыгуында онытмыйча, шундый ук хәерче, бәлки бик мөшкил хәлле гаиләдә тәрбияләнгән балаларга да, өлкәннәргә дә ярдәм итеп, нинди зур дәрәҗә казана, шулай бит. Менә аның турында сакланган шушы мәгълүмат бу кешене аеруча, ничектер аерым бер дәрәҗәгә күтәрә кебек. Аның исемен менә без белергә тиеш. Кызганычка каршы Беркутов исемендәге безнең урамнары юк. Аның исемен әле менә хәзер генә Беркутов дип язып куйдылар. Инде
рецепт Беркутова деп ул печать куя икән. Бу теләсә нинди аптекада алганнар бу даруны эшләргә, теләсә кайсы аптекада бушка да җибәргәннәр. Менә шулай врач Беркутов, табиб Беркутов инде үзенә күрә бу татар бистәсендә яшәүчеләр өчен шундый бер мәхер. Безнең дә тормышыбызда Беркутов кебек табиблар күбрәк булсын иде. Мин дә кушылам.